сіз де киләчәксез. Әмма китү язык язучыга, милләт калса әгәр киләчәксез, милләт калса телсез, киләчәксез, караңгы гүр якты була алмый, гөнаһлар да керә үребезгә, саныбыздан бер адым да калмый. Керер гәүдә эзләп ышар җаннар, инәлерләр татар. Үлеләргә шундый авыр булар, гамсезлеге туфракларын таптар. Җирдә чакта, җаның санда чакта, уйлау кирәк иде шушы хакта. Сиңа бит дип милләт җанын бирде, алып барсын дип киләчәккә. Бар кылганың саның өчен булды, жан таләбен артка куя бардың, жан таләбен үтәмәскә һәр чак сәбәп табып тордың, мин дип бардым. Җир әйләнеп һаман урый барды, гөнаһларын үзенең күчәренә, ышанганга туфрак җәсәдеңнең бер көн барбыр үзенә күчәренә. Китеп барам, бер дә кайтмас җиргә. Бу бит бөтенләе белән бары хата. Китеп барабыз без киләчәккә. Уйлау кирәк безгә шушы хакта. Китәр бездә котылырбыз диеп, юатмагыз зинһар үзегезне. Тамук утларында янмас өчен әйтеп китү кирәк сүзебезне. Яраклашмый, ялагайланмыйча, бүген хәким дигән затларга милләт рухын сүнмәс маяк итеп киләчәккә горур атларга. Ничә гасыр керер гәүдә эзли, милләт өчен баш салганнар жаны, жан авазын ишеттермәс өчен көчәйтәләр һаман чиркәү җанын. Бер дә кайтмас җиргә китеп барам диеп кенә, шыңлап китәр идем, сагышларым яфракларга төреп, ләхетемне тәхет итәр идем. Алай әйтә алмыйм, җаным кушмый, киләчәккә маяк милләтеңдәй, акла милләт киләчәге өчен корбан киткәннәрнең өметендәй. Яфрак төшкән саен шул өн килә, üzülгәннәр санын кем санаган. Үзебез булып киләчәккә барыйк, җиргә кабат туу юк анадан. Бер дә кайтмас җиргә түгел беләм. Китеп барам гомер күзләремә, миңа түгел колак салсагызчы яфракларның әйткән сүзләренә.